Hayırlı irte, ilning töp telekanalında Tatarstan yanılıqları Tur Efir studiyasında Çulpan Emiri bizning bugungi çıkarılıştı. Sənəqət maydançıqların aktiv işke, mamadış işməkərləri yaxşı sıfatlı pıyalla yetiştirə başlayıb. Respublika məktəblərində boğalarını tuqlandırı boyunca kontrol küçəydi. Boğadan bizim reportaj. Tizdən Tatar qızı 2021 Respublika konkursu jеңүүчеләре açıqlana. Qızlarını bəygiga kimlər əzirləyib? İki gün davamında bugün hem irtege Qozanda hem Tatarstan'ın munisipal rayonlarında гадәттән тыш хәлләр турында халыкка хәбәр итү системаларын тикшерәчәкләр. План буенча бugün Республика халкы иртәнге сәгать 9:30 минутта системаны тикшерү башлануы турында хәбәрне ишетергә мөмкин. Аны телевидение һәм радио шада тапшыралар, шулай ук трансляция җәмәгать транспортында да уза. Иртәнге сәгать 10-да Qozanda районнарда сәнәгать предприятиеларында гүләү тавышлары ишетергә мөмкин. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы Республика халкын тынычлыкны сакларга, хәбәрне игътибар белән тыңларга чакыра. Бу процедура барлык хезмәтләргә, гадәттән тыш хәлләргә әзерлек дәрәҗәсен тикшерергә мөмкинлек бирә. Башкалабызның Горки шоссе участогын киңәйтүгә бәйле рәвештә 300-гә якын җир кишәрлеге азат ителергә тиеш. Бу магистраль шәһәргә кергәндә төп юлны бушатырга тиеш, чөнки хәзер анда көн сайын транспорт бөкеләре барлыкка килә. Яңа трасса кайдан уза? Бу хакта алдагы язмада. Her irte Башкалабыз кунаклары һәм халкы кирү юлында бөкеләргә очрый. Горки шоссесы иртәнге сәгатьләрдә Бермуд эш пешмагына охшап кала. Иртәнге сәгать 7 тулганчы шәһәргә керә алмасаң, шактый көтәргә мәҗбүр буласың. Минут 40-50 можно постоять. То есть вся улица Залесная, вот, начиная от СМ-7 и туда все обычно это плотненько. Берничә чакрымга сузылган бөкеләрне хәтта кышлар очкан биеклектән дә күрү кыен. Иртән бигрәк тә мәшәкатьле. Сулда хәрәкәт полосасында транспортның тизлеге сәгатенә 10 чакрымнан артмый. Пробки и колея большая. Время-то раньше берем, да, идем по времени. Опаздываете, наверное, да? Конечно, всяко бывает. Особенно если там небольшая авария. Бу урында транспорт йөрешен җайга салу өчен өстәмә юл участогын төзүгә керештеләр. Трасса элеккесеннән көньяктара уза. Горки шоссесының икенче чираты төзелешенең башланган чаты билгеле. Уңда Киров дамбасы, сулда Елга техникума. Бу урында юл рейслар юлы буйлап уза, ә алга таба күпер кишүенә кадәр дәвам итәргә тиеш. Юлның озынлыгы 13 километрга якын. Транспорт артериясе төзелеп килүче Серебряный Бор 32-нче хәрби шәһәрчек аша узып, шәһәрнең Киров районын М7 трассасы белән таштырачак. Төзелешнең беренче этабы өлешчә тәмамланган. Бу километр ярым полосалы юл. Хәзер эшләр керү зонасын төзүгә, территорияләрне чистартуга керешә. Шуңа бәйле рәвештә 300-гә якын җир кишәрлеге азат ителергә тиеш. Башкарма комитет вәкилләре сүзләренә караганда, барлык җир хуҗаларына компенсация түләнә. 2025 елда трасса ачылыр дип көтелә. Фанис Мөхәммәтов, Айнур Вәлиәхмәтов, Сергей Павлухин, Татарстан яңалыклары. Март ayında студентлар Qozanda бүлү кагыйдәләре эко-проектына кушылачак. 3 ай дәвамында югары уку йортларының 1000-нән артык студенты экологик яшәү рәвеше алып барырга җыена. Университетлар территориясендә инде хәзер үк сортка аеру станциялары барлыкка килә, алар чүп-чарны бүлү кагыйдәләрен ачыкларга ярдәм итәчәк. Яшьләрне эко-марафоннар, эшкәртү предприятиеләренә экскурсиялар көтә. Иң актив студентларны Республика экология һәм табигый байлыклар министры белән очрашу көтә. Нәтиҗәләр ясау 5 июньгә планлаштырыла. Республиканың студентлар массы күләм мәгълүмат чаралары ассоциациясе төзелде. 40-ка якын яшьләр оешмасы берләште. Түгәрәк өстәл янында сөйләшүдә журналистика өлкәсендәге төп мәсьәләләрне Яшьләр эшләре министрлыгы һәм республика хөкүмәте ярдәмендә хәл итү мөмкинлекләре турында фикер алыштылар. Булачак табиблар да журналистика белән кызыксына. Студентлар тормышы турында басма матбугатта гына түгел, цифрлы мөмкинлекләрдә дә сөйлиләр.
Яшьләр арасында нәтиҗәле заманча методлар белән ничек эшләргә кирәклеге турында студентлар үзләре сөйләде. 40-ка якын яшьләр масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләре түгәрәк өстәл янында очрашты. Яшьләр журналистикасының бүгенге проблемалары буенча фикер алыштылар. Проблемаларны җавап салу юлларын үз берләшмәләре союзында тикшерәчәкләр. Ассоциация также будет являться неким, знаете, единым голосом студенческих медиа. Ассоциация яшьләр масса күләм мәгълүмат чараларының бердәм нигезе булачак. Хәзер без үзебез генә түгел, фикердәшләребез булуында тоябыз. Яшьләргә республика хөкүмәте, Татарстан югары уку йортлары ректорлар советы һәм студентлар лигасы ярдәм итәчәк. Төп әйбер ул аралашу бер-берсе белән. Чөнки алар журналистика өлкәсендә беренче адымнарны ясыйлар. Аларны күп кенә әйбер кызыксындыра. Аларның сәләтләре күп. Алар үзләре фотографта, видеографта, журналистта, язаларда һәм әлбәттә аларга бер-берсе өчен менә шундый сыйфатлы мөхит кирәк. Менә шул ассоциация шул мөхитне булдыра алар өчен. Медиа киңлектә яшьләр үзләрен ышанычлы хис итсен өчен профессионаллар да булышачак. Илшат Әминов ассоциациягә республика журналистлар берлегенә кушылырга тәкъдим итте. Профессиональ яктан килсәң, аның бик күп кенә шундый катлаулы урыннары бар. Закон мәсьәләсендә дә катлаулы урыннар бар. Иҗат мәсьәләсендә дә ничек төшерергә, ничек күрсәтергә, ничек язарга, ничек үзеңнең фикереңне бар җиткерергә кешегә өйрәнергә кирәк. Чөнки шуңа күрә без алар белән бергә эшләячәкбез дип уйлыйм. Һәм мастер-класслар үткәреп бергәләп өйрәнеп, аларны шул профессиональ яктан булдырга. Калганнары бар, энергияләр бар, теләкләре бик зур, күзләре яна. Шуңа күрә мин бик бүген шатландым. Шундый безнең студент өлкәсендә шундый матур иҗат кешеләр үсә икән. Киләсе утырыш 19 мартка билгеләнде. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов белән бергә яшьләр проблемаларын уртага салып сөйләшергә җыеналар. Фарис Мөхәммәтов, Регина Сафиуллина, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Туган телләрен яратып өйрәнәләр. Түбәнкама шәһәрендәге 32-нче гимназияның 2 укучысы татар теленнән республика күләм олимпиадада җиңүче булып танылдылар. Алар белән Түбәнкамадагы хәбәрчебез Рушания Сибатова да аралашып кайтты. Күп телләрне белү яхшы шөгыль. Ана телең уе булмаса, җаның сөйләп әйткән әткән сүзен синең аша бала аңласа. Төнлә уятып сорасалар да Рузилә Разыдинова берәр татар шагыйренең шигырен сөйләп бирә ала. Кыз 32-нче гимназиянең 7-нче сыйныфында укый. Күптән түгел ул татар теле буенча республика күләмендә уздырылган олимпиадада катнашып, призер исеменә лаек була. Туган телемә мәхәббәт әни үстерде, чөнки ул саф татарча сөйләшә, татар авылыннан. Балалар үзләре бик тырыш әзерләнәләр, кызыксыналар. Хәзер инде китап укучылар бик сирәк. Менә аларны кызыксындырыр өчен мин төрле бәйгеләрдә катнаштырам аларны. Менә безнең Рузиләбез инде ел саен үткәрелә торган Бөтен Россия конкурсында катнашып килә. Ул әдәби марафон дип атала. Димәк, алар гаиләләре белән бергә китап укыйлар. Республика күләм олимпиадада Юлия Шалдымова да катнаша. Ул да әлеге гимназия укучысы, 6-нчы сыйныфта белем ала. Юлия рус теле балалар өчен уздырылган татар теле олимпиадасында катнашып, шулай ук Мәгариф министрлыгыннан диплом ала. Мин татар теле укытучыбызны бик яратам. Шуңа күрә татар теле белән кызыксына башладым. Шулай итеп, мин олимпиадаларга барып йөрим. Кызларны 28 еллык тәҗрибәсе булган татар теле һәм әдәбияты укытучысы Мәүлия Мәсәлимова укыта. Мөгаллимәнең моңа кадәр олимпиадаларда җиңгән укучылары татар журналистикасы бүлегендә укыйлар икән. Мин бүгенге көндә үземне бик бәхетле дип саныйм. Чөнки яраткан эшем, ярдәмчел хезмәттәшләрем, мине хөрмәт итүче укучыларым булу, ул үзе зур бәхет. Димәк, мин укытучы булып ялгышмаганмын. Олимпиадаларда катнашуларын укучылар алдагы елларда да дәвам итәргә уйлыйлар. Рушния Сибатова, Булат Абдельманов, яңалыклар. Бөтендөнья татар конгрессында Татар кызы 2021 республика конкурсына багышланган матбугат конференциясы узды. Конкурсны оештыручылар билгеләп үткәнчә, зона турларында 200-дән артык кыз катнашкан, шуларның 12-се финалга сайлап алынган. Финал туры 6 мартта үтәчәк. Финалда катнашучылар өчен Казанда 1 айлык тәҗрибә курслары оештырылган. Кызлар татарлар тарихы, милли костюмнар, гореф-гадәтләр, йолалар турында белгечләрнең чыгышларын тыңлаганнар. Үзләренең нәсел шәҗәрәләрен өйрәнгәннәр, шулай ук җыр, хореография, аш-су әзерләү, калфак чиге буенча осталык дәресләрендә милли темаларга интерактив уеннарда да катнашканнар.
Төрле яктан ачыклау безнең иң мөһим. Без аларны эсседән салкынга ташларга тырышабыз, чөнки шундый экстренный ситуациядә кеше күбрәк ачыла башлый, күбрәк үзләренең көчләрен мобилизовать итә. Һәм безнең быелгы тамашабызда бик күп танылган артистларыбыз катнашачак, бәйгеле артистлар катнаша, чөнки күренеш бик матур булыр дип өметләнәбез. Республика мәктәпләрендә туклану сыйфатын тикшерү эше дәвам итә. Белем учакларында балаларны кабул ителгән норма буенча ашатырга тиешләр. Төп шарт ризыкның кайнар һәм туклыклы булуы. Әйтик, Буа районының 2 номерлы лицейында бу кагыйдәләр үтәләме? Балалар ризыктан канәгатьме? Хәбәрчебез шуларны белеште. Тавык ите белән бәрәңге, кәбестә салаты һәм какао. 2 лицейда белем алучыларның гадәти төшке ашы. Бүген балаларының ничек туклануын карарга Лилия Хисамиева килгән. Биредә аның 2 кызы укый. Алар менюга зарланмаса да, кайбер ризыкларны бик энеп бетермиләр икән. Было, конечно, интересно посмотреть все это своими глазами. Балаларыбызның ничек туклануын карау, менюда нинди ризыклар булуын карарга килдем. Хатын-кызларны мәктәп укучылары белән бер өстәл артына утырттылар. Укучылар һәм ата-аналарның төшке ашы бер нәрсәсе белән дә аерылмый. Шул ук салат, 2 аш һәм эчемлек. Бу ризыкларны мәктәп шеф-повары Алсу Хәсәнова әзерләгән. Лицейны продуктлар белән районның башка мәктәпләрен кебек үк АБК Payment оешмасы тәэмин итә. Безнең менюлар алышып тора, осенний меню, зимний меню. Вот зимний менюга истәделәр баркак. Бар инде балаларның төрлесе карап торасың. Шушы сосисканы да ашамыйлар. Шул түгән бәрәңгене дә ашамаучылар бар. Дегустация тәмамлангач, ата-аналар беркетмә тутырдылар. Документта мәктәп ашханасы турында бәяләмә, теләкләр калдырдылар. Безнең теләк бераз өстәргә камыр ризыкларын. Балалар тоже бик яратып ашыйлар аларны. Бүгенге азык бик тәмле булды. Бәрәңгеләре пешкән, итләре бик тәмле. 2 лицейда ата-аналар контроле бу елның 1 сентябреннән кертелгән. Хәзерге вакытта биредә 750-гә якын бала укый. Бу Буа районында иң зур мәктәп. Biz 1 сентябрьдә ата-аналар җыелышы вакытында сөйләштек. Алар инде пәнҗешәмбе һәм шимбә көнне безгә киләләр, парыйлар. Бергә балалар белән шунда ашыйлар, үзләренең киңәшләрен, үзләренең инде фикерләрен әйтәләр. Без ул фикерләрне, ата-ана фикерләрен бергә безнең үзебезне пешерүчеләр белән администрацияләр бергә сөйләшеп, инде имзалыйбыз. Һәрбер ата-ана мәктәптә баланың нәрсә белән туклануын белә һәм бәя бирә ала. Аларның ашханәгә килү графигын сыйныф җитәкчеләре төзи. Тыгыз элемтә эшне активрак контрольдә тотарга ярдәм итәчәк. Алсу Сәмигуллина, Айрат Насруллов, Татарстан яңалыклары. Татарстанда фермерлык белән шөгыльләнүче гаилә династиялары бәйгесе башланды. Бәйге җиңүчеләренә 100 мең сум бүләк бирәләр. Конкурста кимендә 2 буын фермерлар булган һәм бүгенге көндә гамәлдәге крестьян фермер хуҗалыгы статусына ия булган бер гаилә әгъзалары һәм аларның туганнары катнашала. Гаризаны һәм документларны республиканың авыл хуҗалыгы һәм азатлык министрлыгына 21 мартка кадәр тапшырырга мөмкин. Адресы экранда күрсәтелгән. Тулырак мәгълүмат авыл хуҗалыгы һәм азатлык министрлыгы сайтында. Мамадыш эшмәкәрләре гадәттәгедән 10 тапкыр ныграк булган пыяла җитештерә башламакчы. Хәзерге көндә мондый заводлар Казан һәм Чаллы шәһәрләрендә генә бар. Куәте ягыннан караганда ул Татарстанда 2нче булырга җыена. Цех линияларын кайчан эшләтеп җибәрәчәкләр һәм биредә ничә кеше эшле булачак? Бу турыда алдагы язмада. Шәхси эшмәкәр Рәфит Әхмәтшин Ветка сәнәгать паркындагы Мамадыш пыяла компаниясе җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятенең җитештерү мәйданчыгы белән таныштыра. Бу аларның тагын бер эшмәкәр Альберт Нигъматуллин белән уртак проектлары. Альберт белән мин кайныш була инде, бергә эшлибез. Ул выставкага барып, Мәскәүдә күреп кайтты, танышып кайтты шу кешеләр белән. Аннан соң инде яңа кайтып сөйләгәч, әйдә бергә эшлибез.
1200 квадрат метр майданны биләүче яңа завод 2 линиядан тора. Беренчесендә пыяланы гадәттәгедән 10 тапкырга ныгытачаклар. Моны махсус мич ярдәмендә башкарга кирәк. Аның камерасында 700 градуска кадәр эссе булырга тиеш. Ул бер табак пыяланы уртача 3 минут эчендә кыздырып чыгарырга сәләтле. Биредә 2-гә, 3-кә, 6 метрга кадәр зурлыкта һәм 4 мм-дан 20 мм-га кадәр калынлыкта булган пыяланы ныгытырга мөмкин. Линия сәгатенә 100 квадрат метр күләмендә товар эшләп чыгарырга сәләтле. Бу төр эшчәнлек Татарстан өчен яңа әйбер дип әйтергә була. Мондый заводларның иң зурысы Казанда урнашкан. Чаллыда да бер оешма бар. Эшмәкәр әйтүенчә, республика төзүчеләре цехның эшли башлавын түземсезлек белән көтә. Кыздырып ныгытылган пыяланы гадәттә биналарның беренче катлары тәрәзәләрендә кибет киштәләре ясаганда кулланалар. Кайчан ачыласыз дип көтеп торалар. Һәрге көндә географиясе зур, потому что Казанда бер генә завод. Чебоксардан ташыйлар, Уфадан ташыйлар, Ульяновскидан ташыйлар, Казанга. Заводның икенче өлешендә пластик ишек тәрәзәләре өчен пыяла пакетлар җитештерәләр. Линия эшли башлады инде, әлеге цех бер сменага 250 дәнә продукция җитештерә. Мамадыш пыяла компаниясе тулы көченә якынча 2 айдан эшли башларга тиеш. Башлангыч этапта бер смена оештырылып, завод 10 кешене эш урыны белән тәэмин итәчәк. Шулпан Амери, Илнур Юнусов, Алмаз Камалиев, Татарстан яңалыклары, Мамадыш районы. Беренче татар онлайн мәдрәсәсе эшли башлауга аз гына вакыт узса да, белем алучылар саны 23 меңнән артып киткән. Мәгълүм булганча, онлайн мәдрәсә Татарстан Диния нәзарәте белән Хозур нәшрият йортының уртак проекты. Заманча уникаль гыйлем мәйданчыгы турында безнең махсус репортаж. Башлангыч дини билем алырга теләүчеләрне айруча мәдрәсәнең үз иләрендә булуы җәлеп иткән. Беренчедән анда теркәлү бик җиңел. Онлайн мәдрәсәгә теркәлү өчен бары тик яки телефон, яки компьютер, яки планшет җитә. Өчесенең берсе җитә. Аның платформалары ул яки сайт, яки iOS һәм Android өчен платформалар. Сайтка керсәк, ягъни мәсәлән, күренә икән монда, без иң беренче чиракта менә монда бар адресная строка дигән әйбер. Шунда инглиз хәрефләре белән мәдрәсә татар дип җыябыз. Мәдрәсә.татар. Һәм шулай дип җыйгач, интерга басабыз, алайса дип әйтәйин, менә шундый безне сәхифә каршы ала, интернет мәдрәсә. Һәм анда бар теркәлү дигән сүз. Google ашада кіріп була, Apple ашада кіріп була, Facebook ашада кіріп була. Өлкәнрәк буын көндә бик каты утыра Одноклассникта. Одноклассниклар ашада кіріп була һәм электрон почта ашада. Иң җиңеле электрон почта аша. Буын көндә һәр кешенең электрон почтасы бар, чөнки Госуслуги Татарстан дагын мәсәлән түләүләр өчен почта аша теркәләбез. Бөтен кешедә почта бар. Вакыт ягыннан шикләнелмәгән булуы онлайн мәдрәсәнең тагын бер өстенлеге. Кеше расписаниене үзе сайлый. Кіріп, шушы сайтқа кіріп, ул анда әзер төшерелгән видеолар карый. Бүгенге көндә бу сайтта видеолар татар телендә генә. Ягъни укыту бары тик татар телендә генә. Сайтта видео күрсәтелгән, татар телендә укытучылар сөйли. Яки аның аудио язмасы күрсәтелә, ягъни кеше аны тыңлый. Мәсәлән, машинада барганда, ул үзенең телефоныннан басып куя да һәм тыңлап йөри. Һәм шулай ук кеше укытучы сөйләгән һәрбер сүзнең транслитерациясе да бар, ягъни татар телендә тексты да бар. Кеше шуны укып та чыга ала буш вакытта, яки шуны принтер аша чыгартып укый да ала. Видео һәм аудио дәресләр 7 фән буенча яздырылган. Иң беренче очракта гакыйдә дигән фән, икенче гыйлем ул фикх. Шуннан шулай ук тәҗвид фәне. Тәҗвид фәнендә без үзебезнең изге Коръән Кәримебезне укырга өйрәнәбез. Ягъни анда хәрефләрне өйрәнәбез башта беренче дәрестә, аннан соң керенеп аларны кушырга һәм Коръән укырга. Ниндирәк кагыйдәләре бар, ничегрәк укырга ярый, ничегрәк ярамый. Шуларны өйрәнәбез. Аерым язылышы. Татарстанның баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыев балаларга бүген әхлак тәрбиясе кирәклеген вәгазьләрендә еш кабатлый. Шуңа да ислам әхлагы дәресләре онлайн мәдрәсәдә иң беренче булып урнаштырылган. Һәр төрле хәл вә хәрәкәтләрендә дөрес эш иткән кешегә әхлаклы кеше дияләр. Безнең яшерен батырын түгел, буыны без арткан сайын, үскән сайын, ничектер без батабыз, менә шушында электрон җиһазларга әтиянең тәрбиясе җитеп бетмәме, безнең әхлак, әдәп тәрбиясе кими. Һәм шушы вазгыятьне күреп, әлбәттә без монда әхлак дигән фәндә керттек, һәм ул да үзебезнең динебез, үзебезнең гореф-гадәтләребезгә таянып, нигезләнеп ясалган. Менә шундый гади фәннәр анда. Әмма алар бөтенесе дә тикшерелгән, алар бөтенесе дә
вакыт ягыннан да тикшерелгән, шулай ук аларның дөрестлеге ягыннан да тикшерелгән. Алар тулысынча үзебезнең мөфтиятебез кануннарына буйсынган программалар. Дәресләрне яздыруда республика мәдрәсәләрендә һәм университетларында белем бирүче мөгаллимнәр катнашкан. Укытучыларның һәр кандидатурасы Татарстан мөселманнары диния нәзарәте тарафыннан сайлап алынган. Һәрберсе дә үзләренең укыткан өлкәләрендә бүгенге көндә я мәдрәсәләрдә укыталар, я фәнни эшләр алып баралар. Һәр дәресне үткәннән соң тест сораулары бирелә. Кызыксынып җавап биреп караган идек тә, әхлак тестын уңышлы үттек. Бу татар мәдрәсәсе бары тик татар телендә генә алып барыла торган проект. Быел 2025 ел безнең туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы дип атала бит. Шуңа күрә безнең бу татар телен яклау, татар телен үстерү өчен дә бер зур адым булып торадыр дип уйлыйм. Проектны булдыруның төп максатларының берсе пандемия шартларында да белем алу мөмкинлеген тудыру дип аңлатты Татарстан мөфтие Камил Сәмигуллин. Һәм онлайн мәдрәсәнең ислам динен өйрәнүдә беренче баскыч икәнлеген дә аерым билгеләп үтте. Башлаган кешеләр өчен, ягъни кем дәвам итә, алар мәдрәсәләребезгә килсен, мәдрәсәләребезгә чакырабыз, чөнки Аллаһ шөкер мәдрәсәләребез эшләп килә, университетыбыз бар, академиябыз бар. Онлайн мәдрәсә мәчетләре булмаган, яисә мәчет каршындагы курслар оештырылмаган җирлекләрдә яшәүче яки вакыты кысынкы булган милләттәшләребезгә башлангыч дини белем алу өчен дә бер форсат ди Ленар Хамматов. Шушы курсларны тулысынча үткәннән соң ул сертификат бирә. Ягъни шушы курсларны үтте дигән кешенең үз исеменә сертификат бирә. Димәк, онлайн мәдрәсәне тамамлап, сертификат алырга теләүчеләргә теркәлгәндә үз исемнәрен дөрес итеп тулысынча язырга кирәк. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Иртәгә 4 март көнне Казанда Республика кан үзәгендә язгы донор акциясе уздырыла. Анда шәһәр халкына катлаулы авырулы пациентларга ярдәм итү өчен кан бирү мөмкинлеге тудырыла. Шулай ук сөяк мие донорлары регистрына да киреп булачак. Язгы донор акциясе иртәгә иртәнге сәгать 8-дән көндезге сәгать 12-гә кадәр Җиңү проспекты урамы 85-нче йорт адресы буенча узар дип көтелә. Рәхмәт йөзеннән донорларга сувенирлар һәм бүләкләр бирү каралган. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Чулпан Әмири бүгенгә сезнең белән саубулашам. Сау-саламәт булыгыз. Иртәгә шул ук вакытта иртәнге сәгать 9-да очрашырбыз.